Selam barıгызга да. Hayırlı kişiler. Benim ismim Elfiye. Aytып кетүүмчө, birinchi şiratda штаб Татарга рахматларымны билдиресим келе. Biz Рүстемова bilen de Татарлар конгресси вакытында танышкан идик. Менә Гүлнара bilen de интернетте язышкан бар дишиктир параллельно. Хәзер менә күрешеп бер-беребезне беләбез шулай ук. Үзем турында кыска гына сөйләп китәм. Мин үзем тумышым белән Башкортстан Республикасыннан. Бунда да арабызда Башкортстанлылар бармы? Бардыр дип ышанам. Әллә барысы да дип Мәскәүлеләрме, Нижгарлылар. Башкортстан Республикасында тудым, мәктәптә анда укыдым. Гади генә татар авылында, безнең авыл әллә ни зур да түгел, кечкенә мәктәптә укыдым, укып бетердем. Аннан соң Казанга киттем. Казан дәүләт университетында журналистика факультетында укыдым. Аннан соң Татарстан Республикасының мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгында эшләдем. Министерство информатизации и связи Республики Татарстан. Ишеткәнегез бардыр инде хәзер IT-технологиялар, Татарстанда Иннополис шәһәре төзелә, Олимпиада робототехника буенча, информатика буенча робототехника. Балаларның барысын да оештыруда кайнадым. Шулай президент белән без бик күп төрле чаралар оештырдык. Рустам Нургалиевич белән премьер-министр белән, министрлар белән барысы белән эшләдем. Шулай итеп 4 ел ниндидер дәүләт хезмәтләрендә эшләгәннән соң бик кызык килеп чыкты. Мин Дубайга яшәргә киттем. Дөресен әйткәндә, бу бик еш бирелә торган сораулардан син Дубайга ничек барып эләктең? Инде Дубайда яшәгәнемә 2 ел ярым тулып килә. Дөресен әйткәндә, мин беренче вакытта ял итәргә килдем. Без подружка белән 2016 елның азагы иде, декабрь ае иде. Иске елны артта калдырыйк, яңа елны яңадан башлыйк. Барысында елның соңгы атнасын кайда булса чит илдә үткәрик. Ниндидер кышлардан, салкыннардан туеп без шулай итеп Дубайга чыгып киттек путевкаларга. Алдык та Дубайга чыгып киттек. Яңа елны без билмим, дөньядагы иң бөек бина Бурж-Халифага карап, фонтаннарны карап, әлбәттә бер атна анда яшәү безгә ниндидер муҗиза булып тоелган иде. Шулай итеп 31 декабрь көнне biz pляждан подружка белән кайтып барабыз отельгә, тиз генә киемнәрне алыштырабыз да, хәзер фонтаннарны карарга, фейерверк карарга Бурж-Халифага барабыз дип. Һәм шулай кызык килеп чыкты. Юлны чыгып чыктык һәм ничектер чыгып барганда артка борылып карадым, бер танышымны күрдем. Алсым әйтәм, көтеп тор, мин бу егетне беләм. Чынлап та ул минем таныш егетем булып чыкты. Аның исеме Әсхәт. Әсхәт белән без татар форумнары буенча танышкан идек. Гомумән студент вакытта татар яшьләре форумнары, бөтен дөнья татар яшьләре конгрессы, мин бүтән чараларда катнашадыр, чит илдә татарлар, танышлар, дуслар барысы да күп. Әсхәт белән шулай итеп форумның берсендә танышкан идек. Ничектер сөйләшеп киттек без Әсхәт белән. Ул әйтә, кайчан очасың дим. Әйтәм, менә иртәгә безнең уже самолет, без уже иртәгә очабыз. Хәзер Әсхәт белән сөйләшәбез, син кайда эшлисең? Безнең белән берничә ел таныш инде. Син кайда эшлисең? Укып бетердеңме, ниттеңме? Әйтәм, вот мин күбрәк пиар буенча эшлим. Әйтәм, без президент белән шулай мероприятиялар үткәрәбез. Әйтәм, министр белән эшлим, Татарстан Республикасының мәгълүматлаштыру министрлыгы. Әсхәт миңа әйтә, синең дә монда яшәргә килергә теләгең юкмы? Мин бер атна буе подружкага мен әйтәм, әллә монда яшәргә калыйм микән? Әйтәм, берәр нинди эш табып булмас микән дип подружкага сөйләп бирдем. Инглиз теле минем бик яхшы дәрәҗәдә түгел иде. Гомумән мәктәптә мин немец телен укыдым, алман телен, немецкий. Университетта шулай ук минем немецкий иде. Һәм английский ниндидер курсларга йөреп, гомумән ниндидер бик әз дәрәҗәдә. Әсхәт мәйтә, минем английский юк. То есть английский чынлап та бик слабый дәрәҗәдә. Сезнең ишеткәнегез бардыр, Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә, Шаржа Әмирлегендә Исмәгыйль абый Шәңгәрәев яши, татар бизнесмены. Әсхәт әйтә, менә бездә дә шундый татарлар яши, безгә дә как раз пиар буенча ниндидер мероприятиялар оештыру, съемкалар оештыру буенча кеше кирәк. Мин әйтәм, в принципе, я не против. Ул вакытта әле визалар кирәк иде. Һәм без шулай итеп сөйләштек тә, бу ничектер обедлар вакытында әйтәм, мин сиңа иртәгә чуканчыга кадәр хәбәр бирермен. Хәзер без подружка белән барабыз, Алсум әйтә, мин калам. Шигендә син каласың дип, безнең иртәгә самолет, әйтә, мин монда калам. Шигендә син каласың, әтигә дигән мин нәрсә дип аңлатам, без бергә килдек, синең башыңа нәрсәдер булса, гомумән синең башың эшлиме, ничек син
бар. Мен әйтәм, Россиядә әле 10 көн ял, мен әйтәм, тагын бер атнага калсам була бит инде. Ул гомумән ничектер шулай туры килде, теге отпускка бит инде ниндидер акча планлаштырасы, ниндидер бюджет, ә монда бер атна эчендә без экскурсиялар алдык, монда тегендә бардык. Мен әйтәм, ну акча мәсьәләсе, мен әйтәм, ну ярым әйтәм, ничектә булса хәл итәрбез, ничектер шулай уйладым. 31 декабрьдән 1 январь без Бурж-Халифа, дөньядагы иң бөек бина, без фонтаннар карадык, әлбәттә тагын да бик хисләнәсең бер атна буенда ниндидер Феррари парклар, ниндидер экскурсиялар, әлбәттә андагы тормыш бик мугҗиза булып күренде ул вакытта. 1 январь көнне без отельдән выселяться итәргә кирәк, без киемнәрне җыябыз, мен әйтәм, алсы мин калам монда. Чынлап та Әсхат белән сөйләштек, алар бит инде яшәргә урын бирәләр, анда общежитие кебек шундый форматта, анда ашарга да бирәләр, то есть анда һәм мен шулай итеп калырга булдым. Чынлап та автобус безне алырга килде, алсу кайтып китте, алсу әйтә, ничек син монда каласың? Гомумән мин ничектер борылып карыймын әлеге вакытта үземне кайбер эшләгән вакытларыма, әлеге теге с такими мозгами бы сейчас я бы такое не сделала дигән кебек, чынлап та мен әйтәм, ничек чит илдә ни тел белмисең, ни бер нәрсә белмисең, ничектер калганмын дип кай вакытта уйлыйм. Чынлап та мен сәяхәт итәргә яратам, бу минем беренче барган илем түгел иде. Аңа кадәр минем Германия, Чехия, Финляндия илләрендә булганым бар. Шулай итеп мин анда калдым. Эшкә шылтыратып, ул вакытта визалар 1 айлык иде. Мин виза беткәнче калам дип Әсхат белән сөйләштек. Менә 1 ай эшләп карыйм да, шуннан соң хәл итәрбез. Эштән иде, минем отпуск көннәре бар иде. Мен әйттем, миңа оформляйте отпуск. Һәм 1 ай үткәннән соң мин Казанга кайттым. Эштән увольняться итеп, мин кире яшәргә килдем аларга. Аларда мин 3 ай эшләдем Исмәгыйль абыларда һәм чынлап та мин аларга да бик рәхмәтлемен, чөнки беренче чиратта илне аңлар өчен, ниндидер телне аңлар өчен, ниндидер обычайлар, культураларны барысы да аңлар өчен мин анда калдым. Сер түгел, зарплата бик күп түгел иде, Казан зарплатасы иде һәм мин аларда резидент виза эшләтмим. Анда Эмиратта яшәр өчен резидентская виза эшләтергә кирәк. То есть сиңа работодатель сиңа виза эшләтә, ул 2 елга буламы, 3 елга буламы, аны договор белән хәл итәсең, эшкә керүче һәм работодатель арасында. Мен әйтәм, мин 3 ай эшлим. Һәм 3 айдан соң мин инде башка эш эзли башладым. Аннан соң кайттым җәйгә кайтып, кайттым, анда паспортны надо аттестовать, легализация паспорт тигаларның ниләре бар. Һәм мин кире килдем эшкә. Ул Дамак дигән оешма, ул теге крупный застройщикларның берсе, алар квартиралар, виллалар төзиләр Эмират буенча. Анда әлбәттә сатырга кирәк иде. Әлбәттә син киләсең эшкә, инглиз теле барысы да кирәк, нәрсә дә кирәк. Һәм мин аңлыйдым, что ул эш минем өчен түгел, чөнки Эмиратта квартира сатып алырлык, танышларны каян табасың, анда дусларны санасың, кемгә квартира сатасың. Һәм мин алдым ул эшне просто зацепиться. То есть просто чтобы миңа кире килергә, алар миңа виза ясаталар, теге мен анда 2-3 ай булса да аларда эшлим официально, индидер зарплата аласың, яхшы зарплата. Анда эшләдем. Әлбәттә сатулар бер нәрсә дә булмады. Гомумән кризис чоры, авыр чор вакыты, алар барысы да шулай әйләндерелгән һәм анда бит әле төрле яклар бар. Квартира снимать итеп торырга кирәк. Бәлки беләсездер, Дубайда квартира снимать итү ул иң кыйбат пунктларның берсе. Мәсәлән, квартирада 3 бүлмә, һәр бер бүлмәдә 2-3 кровать. Һәм син снимаешь только койку место. И в зависимости от того, синең ванна бүлмәң белән бергәме, синең бүлмәңдә ничә кеше, шуңа карап, ким дигәндә 40 меңнән башлана. То есть просто койка место, син кем беләндер яшисең, квартирада синең белән тагын 10 кеше яши, кем туры килә, кем яшәми. Шулай итеп, беренче килгәндә мин Чехиядан бер кыз белән яшәгән идем, әлегә булса бик яхшы аралашып торабыз һәм Дамактан соң әлбәттә мине анда озак тотмадылар, чөнки сатулар кирәк, анда миллионлаган, миллиардлар сумлык квартира сатып алырлык танышлар юк әлбәттә. Һәм мин кирдем башка эшкә. Ул ниндидер стартап компания иде, ул әле яңа эшли башлаган, теге алар ниндидер туризм буенча, ниндидер мероприятиелар буенча. Анда мен шулай ярты ел эшләдем, ләкин ул стартап буларак мин тоже аңлыйдым, что бу минем постоянный эш түгел, что монда нечего ловить, русча әйтмешләйем. Һәм аннан соң мин кирдем менә әлеге вакытта үземнең эшләгән эшемә, чынлап та мин бу эшкә бик озак бардым. Инглиз теле курсларына йөрдем, инглиз телен яхшыртырга. Шул һәм гомумән
Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә күпчелек кешеләрнең бер генә көн ял. Анда гомумән ял пятница, җомга көне, чөнки мөселман иле буларак, җомга көн изге көн буларак санала. Һәм җомга көн ял көне. Кем туризмда эшли, кем отельләрдә эшли, аларның күпчелек бер генә көн ял. Әлбәттә, мин 2 көнлек ял турында хыялланган идем. Ул беренче чиратта бик авыр иде анда эш табу һәм гомумән зарплата буенча да яхшы булсын, ниндидер эшеңдә кызыклы булсын, ниндидер сиңа развитиеда бирсен. Андый эш табырга миңа ел ярым вакыт кирәк булды Эмиратта. Башлап китәр өчен һәм бу эштә калыр өчен. Шулай итеп, мин августтан бирле эшлим үземнең әлеге компаниядә. Безнең компания гомумән дөнья буенча эшли һәм без нефть өлкәсендә, нефть һәм газ өлкәсендә без төрле конференциялар һәм күргәзмәләр, выставкалар оештырабыз. Безнең бик күп мероприятиелар үтә Абу-Дабида, ул Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә, чөнки анда нефть компаниясе Абу-Дабида урнашкан. Саудовская Аравиядә үтә һәм эшкә кергәчтен үк мин счетнадан соң минем беренче командировка иде, ул Таиландка. Аннан соң без Сингапурда булдык, Малайзиядә, тагын бер тапкыр Малайзиядә булдык. Менә әле монда Мәскәүгә дә миңа эш буенча нефтегаз дигән мероприятиегә җибәрделәр. Һәм менә шулай Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә яшәгәнемә 2 ел ярым. Эш буенча бик авыр атлап бардым. Үзем генә беләм, ничек эш алыштырган вакытлар бик авыр, чөнки беренчедән виза мәсьәләсе бар. Виза чыга, анда ниндидер визаны алыштырырга кирәк. Ниндидер яшәү буенча яшәүгә түләргә кирәк һәм бу эштә аларның төп условияларның берсе синең андагы местное водительское удостоверение булуы иде. Минем бар российский водительское удостоверение, ләкин андагыны алыр өчен сиңа якынча $2000 акча түләргә кирәк һәм син бер 3-4 аеңнан да бетерәсең. Әлбәттә, яшәүе кыйбат ул якларга караганда, ләкин яхшы яклары да бар, чөнки дөньядагы самая безопасная страна в мире. Син анда кыз буларак син төннә дә кич белән дә йөри аласың, сиңа бер кеше дә тими. Әлбәттә, яныңда бар диңгез, әлбәттә, яхшы эшең буенча синең карьера буенча үсү мөмкинлекләре бар. Син анда бу компаниядә 1-2 ел эшләдең, син башка яхшырак компанияга күчә аласың. Менә шулай бу эш мәсьәләсенә килгәндә, күпчелек кешеләр, кем Эмиратка беренче чиратта эшкә килә, алар күпчелек отельләрдән башлыйлар һәм ресторан-кафеларда хостес буларак, официант буларак, waitress буларак. Әлбәттә, зарплаталар кечкенә, ләкин сиңа яшәү урыны бирәләр, сиңа ниндидер ашатулар бирәләр, транспорт бирәләр һәм ничектер илне аңлар өчен һәм анда күчер өчен ул бик тә яхшы, чөнки яхшы эш табыр өчен сиңа Эмиратта эш опыт работы булырга тиеш, син ниндидер эшеңне күрсәтергә кирәк. Шулай итеп, кафелардан, нәрсәкәйләрдән кешеләр башлап, алар яхшы эшкә шулай талпыналар. Вот, бу эшкә килгәндә ниндидер сорауларыгыз булса, җавап бирә алам. Татарлар тормышына килгәндә, мин килгәч тә мин WhatsApp'та группа эшләдем һәм безнең дөресен әйткәндә, ул группада 200-300гә якын кеше без җыелдык. Шуны аңларга кирәк, Дубай тормышы ул барыбер безнең күпчелек, безнең милләттәшләр генә түгел, ул башка милләттәшләр дә, алар күбесе кемдер 2 ел контракт буенча эшли, кемдер 4 ел контракт буенча эшли дә кайтып китә. Чөнки гражданство бирмиләр, чөнки анда кияүгә чыксаң, өйләнсәң, баланы укытырга мәктәпләрдә кыйбат, балалар бакчасы барысы да кыйбат. Шуңа күрә кемдер килә, яхшы эше бар, 5 елмы, ничә елмы кала да һәм кире кайтып китә. Һәм шулай итеп мин WhatsApp'та группа эшләдем, һәм гомумән шок катам, чөнки безнең бөтен кеше өйрәнгән менә Исмагыйль абылар, алар Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә яшәгән татарлар дип, ләкин дөресен әйткәндә, безнең яшьләр арасында 8 ел, 10 ел, 12 ел буе гаиләләре белән булса да яшәгән татарлар бик күп. Шулай ук бар бер татар бизнесмены, ул Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә 25 ел яши. Чынлап та гражданство бирмәсәләр дә, аларның барыбер үз бизнеслары, үз ниндидер фирмалары, барысы да аларның эшләнелгән. Һәм менә шулай без татар яшьләре белән без бик җыелышабыз. Һәм без узган айда Рамадан аенда без ифтарларга берничә тапкыр җыелдык. Шулай ук безнең җырчылар килгәндә, анда Гүзәл Уразова, Элвин Грей, Илдар Хакимов алар килгәндә, без алар белән очрашулар оештырабыз. Гомумән монда ничектер булса да, әле ул безнең Россиядә ул бер артлы аралашып торасың, сезнең бар. Ә менә анда
Татарларны җыючы кеше юк иде ул вакытта. Мин Аллага шөкер дип әйтә алам. Теге WhatsApp'та группалар эшләгәч, ничектер без җыела башладык, ничектер без берләшә башладык. Һәм Сабантуйның бездә әле бер тапкыр да үткәрелгәне юк, ләкин безнең Алла бирсә планнарда Сабантуй үткәрергә тагын берләшкән гарәп әмирлекләрендә бар торгово-экономическое представительство Республики Татарстан в Дубае. Ул инде теге Министерство Татарстана в Дубае, грубо говоря. Әйткәндә Тимур Ишатович без аның белән дә аралашабыз, ләкин аның күбрәк эшләре ул президент килгән индер нефтяной выставкаларга, ул алар белән ниндидер инвестиционный форумнарда катнашып, аның эше башкача, ләкин Тимур Ишатович белән дә без бик еш аралашып торабыз, без аның белән в тесных связях дип әйтим, һәм ул да татар тормышын Дубайда тагын да арттыру һәм үстерүгә безгә ярдәм күрсәтергә тырыша, ниндидер чаралар үткәрәбез, бик сирәк үткәрәбез, дөресен әйткәндә, әлбәттә еш үткәрәсе килә, ләкин һәрбер кешенең үз эше бар, һәрбер кешенең үз графигы, үз режим работы дип әйтим, шуңа күрә җыелырга тырышабыз һәм чынлап та җыелабыз. Әлбәттә чит илдән, үзебезнең Россиядән татарлар телевидениедагы телевидениедән җырчылар, журналистлар килеп тора, алар белән күрешергә, очрашырга да вакыт табырга тырышабыз. Менә шулай яшәп ятабыз, Алла бирсә Сабантуй үткәребез дип тә планлаштырабыз, ансын да тормышка ашырга иде, ләкин түгел инде менә уйлаганда әйтәсем килә. Минем чит илдә яшәгән танышларым бик күп, мәсәлән, Бельгия татарлары, белмим, беләсем икән, анда Валеевлар гаиләләре бар, Лилия апа бар, Регина бар. Алар инде полпредство белән берләштеп барысын да үткәрәләр. Алыйганда Азербайҗан татарларын, аларда да Сабантуй ничә еллар, ниндидер татар теле курслары барысы да үткәрелә. Ә менә Дубайда ничектер тарихи яктан шулай нителгән, ул гомумән илгә барлыгы 40 ел, ул теге Дубай яңа ил, теге 38 ел эчендә шул хәтлем зур биналар үсеп чыккан дип әйтәбез. Бәлки башка илләр белән чагыштырганда, теге аларда тарихи берничә еллар, берничә дистә поколениялар буенча яшәгән татарлар булганга күрә, бәлки алар да шулай җыелышып киләләрдер. Дубайда анда 1-2 елга гына яшәргә киләләр һәм ул хәтлем яшәргә калмыйлар. Бәлки шуның өчендә ул хәтлем теге татар тормышы бик юк иде дип әйтим мин инде, ничектер шулай. Һәм сәяхәтләргә килгәндә, сәяхәт итәргә мин дә шулай бик яратам. Гөлнара сөйләп үтте Стамбул дип. Стамбулда мин 5 тапкыр булганым бар, чынлап та гомумән шәрык мәдәниятен бик нык яратам. Әлбәттә башка гомумән теге хәзер әйтәләр бит инде сәяхәтләр дип китте теге, ләкин күп кеше уйлый сәяхәт итү шул хәтлем кыйбат, транда путевкалар аларга нитергә. Дөресен генә әйткәндә, авиабилетларны алдан карап, теге барысын да подбирать итеп карасаң, алар ул хәтлем кыйбат түгел. Мәсәлән, мин дә Стамбулдан монда Мәскәүгә очканда да мин билетларны караганда, мин алдым пересадочный билет, Төрек һава юллары, Анкара аша, Стамбулдан Анкарага 40 минут эшләсең. Анда Анкарада паспортный контрольләрне үтеп мин выходка килгәндә, уже самолет китергәндә ярты сәгать калган иде. Шуңа күрә кай вакыт теге пересадочный рейсларны, шундый җайлыларны карасаң, алар намного дешевле получается. Һәм бүгенге көндә минем барлыгы 19 илдә булганым бар. Алар турында да сөйләп китә алам. Белмим, бәлки кайсыдыр ил сезне аерым кызыксындырадыр, кайсыдыр ниндидер лайфхаклар, нәрсәләр дип әйтим. Әйдәгез шулай Берләшкән Гарәп Әмирлекләре буенча, Дубай буенча, бәлки сезнең ниндидер сорауларыгыз бардыр, бәлки нәрсәдер эшкә урнашуымы, белмим, ниндидер яшәү тормышы нәрсәдер турында күбрәк беләсегез киләдер. Сорауларыгыз булса, сорагыз, мин сөйләп китәм. Дубай тормышы, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре тормышы. Бәлки чит илгә яшәргә, күченергә теләк белдерүчеләрегез бардыр, ниндидер уйларыгыз бардыр. Хәзер виза кирәкмиме? Виза мәсьәләсенә килгәндә, хәзер вообще бик упростили дип әйтим. Моңа кадәр 1 мартка кадәр 30 Россиялылар өчен 30 көнлек виза биреләдер. То есть син любой вакыт без виза син киләсең, син илдә 30 көн була аласың. Аннары соң мәсәлән Оман бар күрше ил. Һәм Оманга change visa дип әйтәләр, визаны алыштырырга син анда границага гына барасың, алар штамп куялар, һәм кире күчәсең. Һәм шулай итеп тагын виза 30 көнгә продлевать ителәдер. Хәзер алар бераз үзгәрттеләр. Хәзер Европадагы кебек 180
Көн ішінде сен илдә 90 көн була аласың. Мәсәлән, син 1 ай булдың, 1 айга кайтып киттең, 1 ай булдың, 1 айга кайтып киттең, 1 ай булдың, 1 айга кайтып киттең. Хәзер 90 көн, син ярты ел эчендә 90 көн син можешь без никаких виз, без никаких оплат находиться. То есть ул яктан хәзер бик яхшырттылар, чөнки әйтә алам, танышларым бар, бу соглашение узган елны Казанда төзүләр, как раз таки теге Албет инде бәлки беләсездер, Россия буенча да һәрбер регион бүленә за зону ответственности дип әйтим. Дәүләт эшендә буларак белән теге безнең Татарстан Республикасы, ул Төркия, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре шундый илләр белән хезмәттәшлекне урнаштыру өчен җаваплы. Бәлки хәтерлисездер, Төркия белән япканнар иде бит рейсларны. Самолет төште һәм аларга гомумән туристический путевкаларны сатмый башладылар Төркиягә. Һәм Төркия белән дуслыкны урнаштырырга беренче чиратта безнең Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов барды. Чөнки зона ответственности Татарстан белән дә Төркия белән мөнәсәбәтләрне яхшыртуда дип әйтәм. Һәм менә шулай виза мәсьәләсе хәзер бик җиңел, бик гади. Гомумән теге соглашениены Казанда төзүделәр, безнең хәзер Берләшкән Гарәп Әмирлекләре кешеләре өчен дә Россиягә керергә виза кирәкми. Алар бик яхшырттылар, бик җиңеләйттеләр. Теге алга таба нидер инвестиция ягыннан, нидер бизнес ягыннан юлларны җиңеләйтү, юлларны ачу өчен. Инде эшкә керергә теләсәгез, гомумән Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә законнар бик кырыс һәм аларны никто не нарушает, чөнки дөресен әйткәндә штрафлар бик зур, төрмәгә утыртып куюлары бик җиңел һәм депортация, аны тоже сиңа запросто куярга могут. Шуңа күрә хәтта ниндидер юлларны чыкканда да за превышение скорости, анда ким дигәндә, белмим, рубль белән әйткәндә 10 000 сумга төшергә мөмкин. Шуңа күрә кешеләр законнарны бозмыйлар. Шуңа күрә инде дөньядагы самый безопасный ил булып саналадыр инде, чөнки дөньядагы иң безопасный ил булып санала, чөнки штрафлардан, депортациялардан, төрмәләрдән кешеләр бик куркалар. Законнар кырыс. Официаль рәвештә законнар буенча резидентская виза дип атала. Эшкә кергәндә сиңа работодатель резидентская виза ясый, син резидентская виза белән эшләргә тиешсең. Туристическая виза белән эшләү ул нелегальный булып санала. Һәм инде эш тапкачтың, сиңа компания резидентская виза ясый, сиңа ID, шундый паспорт кебек документ бирәләр. Һәм анда инде язылган, син 2 елмы, ничә елмы сиңа контракт ачылган. Вот, эшкә керергә теләсәгез, шундый резидентская виза ясатырга кирәк. Тагын нинди сораулар бар Дубайга бәйле, эшкә бәйле? Дубай турында сөйләп киткәндә, гомумән монда Дубайда булган кешеләр бармы? Теге ялда булганнарыгыз? Бар. Ничек сезгә беренче мөнәсәбәтләрегез нәрсә белән истә калды? Стамбул белән чагыштырганда Дубай истә калдымы? Нәрсәләре белән? Ярар, мин син башлыйм. Мин теге елны, вот миндә безне шулай ук, без Шангараев гаиләсе белән, исеме белән аралашабыз һәм ул мине үзе шулай ук кунакка чакырды һәм без аларга бардык кунакка. Шаржада кайткан иде, килгән иде һәм аларга кунакка кереп, Казан дигән ресторанында бар, шулай ук алар безне шулай ук как бы кунакладылар һәм безгә Дубай турында сөйләде һәм ул без үзебез бардык анда, карадык бөтен җирләрне. Беләм, аларда шундый туристический центр бар, алар үзләре дә йөртәләр, турфирма, отельлар, шулар турында сөйләделәр. Бик кызык булды. Бәлки без үзебез сәяхәт иттек. Анда безне шулай Дубайда тагын бер кыз яши. Шулпан исемле. Беләсезме? Әйдә яши. Biz onun белән дә аралашабыз һәм ул безнең өчен шулай экскурсия ясады. Һәм гомумән әйтәсем килә, ул без, һәр кеше яңа илгә килгәч, ул интернетта карый, нинди җиргә кая барырга. Һәм шул список белән йөрисең дә. Ат буйлап бөтен җирне карап, без дә шулай ук йөрдек беренче көннәрне. Аннары инде менә вот дуслар булгач, дуслар чит илләрне
үз күзләре белән күрсәтә. Менә бу кызыграк минемчә. Чулпан да безгә үзе яраткан җирләрен күрсәтте һәм ул безнең өчен бик матур, кызыклы экскурсия булды. Бәлки бөтенегез инде шул топ-20 дигән җирләрне күреп, инде бөтен картинка бөтен җирдә күренә. Аларны интернетта да карап була. Менә дус кызлар чит илләрдә булганда һәм дуслар алар икенче яктан күрсәтә. Һәм монсы минем өчен бик кызыграк булды. Шуның өчен минемчә шулай ук аралашырга кирәк чит илдә яшәгән татарлар белән. Һәм алар сезгә чит илләрне икенче яктан күрсәтәләр. Менә шуңа минем өчен Дубай инде ул бөтен җирдә яңа биналар, бөтен ул ничектер, ничек әйтим инде, Москва-Сити бар бит безнең. Шул инде ул. Москва-Сити бөтен җирдә зеркалла инде, күп матур зданиялар. Шулай бөтен кеше өчен минемчә ул шундый шәһәр булып кала. Лакшери, ниндидер шундый яңа. Менә вот сәяхәт иткәндә ул анда море да бар да, ну как бы океан, анда бөтенсе күп кеше дә бик шул яктан күрмиләрдер инде аны. Вот именно там много очень застроек, бөтен һәр җирдә анда постоянно стройка. Минем өчен дә шулай калды. Белмим, ничек сезнең, может, тагын кемдер булганы бар Дубайда, может, сөйләр. Ну, может, кто-то расскажет еще, кто в Дубае был. Әйе, сөйләй дә. Уялмагыз инде. Бу бит безнең булай гына аралашу. Әйе. Шунда булганым бар. Һәм дә надан тыш шул Бахрейн дигән шәһәрдә бар, шул дәүләтләр беләсезләр инде. Кувейт дигән дәүләтләр анда булганым бар. Шул эш буенча да бардым. Әйе, булай сәяхәт кылыр өчен дә бардым. Менә шундый бер фикер әйтәсем килә. Менә һәрбер нинди булса да илгә киләбез бит инде. Без бит шулай чагыштырабыз. Тырып була микән анда? Шулай бит шундый бер фикер килә безгә һәрберебезгә. Менә Дубайда да булганда, Бахрейн дәүләтендә булганда да мин шундый бер үземә дә сорау бирдем. Минем өчен түгел ул дәүләтләр. Мин шул Халидж илләрен дип әйтмәкче булам инде. Ни өчен? Менә Гүлнар әйтте инде монда шул зур биналар, Москва-Сити кебек нәрсә. Минем өчен менә тарихсыз булган кебек шундый дәүләтләр алар. Менә Истанбул белән чагыштырсак та, мәсәлән, Истанбулда тарих бар. Анда менә күп кенә иске биналар, мәчетләр, чиркәүләр. Тарихлары, үз мәдәниятләре бар. Менә шул тарих булган шундый бер дәүләтләр минем өчен алар никтер кызыксыну күбрәк уятыр димәкче булам. Менә шундый бер фикер бар. Менә Дубайга баралар ни өчен? Күбесе бит инде белә. Сез үзегез дә әйттегез, акча эшләр өчен. Шунда бер перспектива күрәләр инде. Менә анда бит инде үзегез дә әйттегез, проблем нинди? Гражданство алып булмый. Юк анда гражданство. Эшлисез, сезнең потенциалыгыз бетә, сез анда беркемгә дә кирәкми. Аннан соң шулай бит инде була. Вот шундый бер фикер әйтмәкче булам. Менә монда Россиядә яшәү минем өчен кызыграк Дубайдан караганда. Менә яшь булган чакта, потенциал булган чакта, анда эшләп кару, тәҗрибә алу дигән нәрсә, ул яхшы дип уйлыйм аны. Ну, аннан соң кире кайтырга кирәк. Тәҗрибә алып, менә монда аны тормышка ашырырга дигән кебек мәсьәләне әйтмәкче булам. Һәрбер аларның төзегән биналары да ул ниндидер рекордка керә. Ниндидер озынлыгы буенча, ниндидер нәрсәләр төзелеше буенча, теге аларның книга рекордов Гиннесына кертергә, аларның инде ул беренче чиратта, аларның уйларында. Бүгенге көндә дөньядагы иң бөек бина Бурж Халифа санала. Саудовская Аравия, Сауд Арабстанында да ниндидер бина төзиләр, Бурж Халифадан бигрәк булсын өчен. Әле төзелеп бетмәгән, ләкин Дубайда ул бинадан тагын да зуррак була торган бина төзелә башлады. Теге алар шул ягыннан бик нык ярышалар һәм әлбәттә без өйрәнгән теге менә кем Дубайга юлга килә, менә мин дә беренче чиратта шулай дип бөтен нәрсә лакшери. Теге анда Дубай молда юристы, анда ул брендлар, анда теге парфюмнар, ароматлар, теге аларның туалетларына да керәсең, шул хәтле бөтен нәрсә чиста, теге шак катасың, мен ничек инде анда урамнарны җыштырып торалар, һәрберне пылесос итеп торалар һәм беренче караганда әлбәттә индидер лакшери тормыш булып тоела, монда яшисе кирәк кебек тоела, ләкин яши башлагач, ниндидер подводный каменьләрен барсын да аңлый башлыйсың. Әйтергә кирәк,
Bütün kişi indi bile Birleşken Garip Emirlikleri, Garip illeri. Lakin anda yaşayışçılarının 9%'ına местные жители, lokallar. Anda Birleşken Garip Emirlikleri o birinci şiratta Indiya, Pakistan, hat Filipina. Sen qaylağına işleme, seninlik kompaniyada işlemesin, baribir induslar, Pakistanis hem Filipinistler bilen işleysin. Magazinga barasın, olar bütün жерде taksi yurtuşları, bütün Pakistanislar tigi. Elbette olar da nedir iş izlerge kelgen, ilgiler yaxşı situatsiyadan kelmegenler, lakin ne desen de sen Garipler bilen işlew ol elle bula elle yok. Sen birinci şeratda induslar, Pakistanislar, Filipinistler bilen işleysin. Olarni kimdir kabul ite, kimdir kabul etmey. Olarning ingliz tili de o'zlarining darajasida bek anglab da bitirmaysan, olarning mentalitetlarini da anglab bitirmaysan lekin Mınsı bir, elbette türlü milletler ko'p, türlü illerden kelganlar. İkinci kıybat. Şunap da kvartira satıp alam desen kıybatsın, yani gaileli bulsan, bolalı bulsan, bolanı meditsinadan başlap meditsina вообще kıybat. Allah'ım saklasın nersedir bulsağız, yani страховкасыз neysiz bulurga Allah көрсетмесин. Şunap da это не шутки деп айтayım, çünkü yangalıklarda okudum. Mesela Великобританиядан ялгышмасам, bir хатын ялга килгән һәм аның йөрәге туктап уланда үлә һәм аны кире Лондонга транспортировка гына анда фәлән миллионга төшә, чөнки ул страховкасыз иде. Һәм медицина чынлап та кыйбат, анда докторга просто консультацияга гына керү, анда ким дигәндә 5000 сум һәм тагын да күбрәк. Инде Аллам сакласын дидер операциялар, дидер нәрсәләр. Алар барысы да кыйбат, шуңа күрә син бер кашан да гражданство ала алмыйсың, син анда 25 ел яшәдең, 50 ел яшәдең, син пенсияга чыктың. Син анда бер кем түгел, грубо говоря, һәм әйтәсе килә, шуны берничә ел элек Катар белән, бәлки белмим, ишеткәнегез бар микән, юк микән, бу инде сәяси дәрәҗәдә Берләшкән Гарәп Әмирлекләре Катар белән Siyasi derecede нәрсәдер бүле алмадылар һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең җитәкчеләре Катар илләре вәкилләренә 48 сәгатьтә безнең илдән чыгып китегез диделәр. Аллам сакласын, сез Россия гражданы, Россия белән дә шундый мөнәсәбәт булса, сезнең квартирагыз бармы, бизнесыгыз бармы, алар I don't care, нас это не волнует, сезгә 48 сәгать безнең илдән чыгып китегез. Политик ягыннан нәрсә буласын, әлбәттә Беркем дә белми. Гомумән алганда Катар ул тоже шул гарәп илләре һәм алар белән шундый ситуация булды. Инде сәяси дәрәҗәдә нәрсә буласын, әлбәттә без берничек тә үзебез гарантияла алмыйбыз. Әлбәттә Стамбул белән Төркия белән чагыштырганда безнең менталитет аларга якын. Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә шулай ук мөселманнар булуга карамастан, анда мәчетләр һәрбер адым саен, анда гел азан матур итеп яңгырый, торговый центрларда, анда индидер бөтен җирләрдә азан вакыты, намаз вакыты алар барысында яңгырый, Рамадан вакытында эш сәгате кыскартыла. Общественный урыннарда, кафеларда, рестораннарда ашарга ярамый. Син турист булсаң да, син башка, син Рамадан тутмасаң да, син христиан динендә булсаң да, кафелар шулай кара сеткалар белән ябыла, һәм син анда эшкә генә кереп ашый аласың. Гомумән урамнарда анда су эчәргә, нидер ачык киемнәрдә йөргә ярамый. Һәм әлбәттә ул яктан, дин яктан, дини кешеләр өчен әлбәттә барысы да яхшы, ләкин барыбер менталитет барыбер бераз аерыла. Мәсәлән, шул төрекләр белән чагыштырганда, ничектер безнең татарларның менталитет без ничектер төрекләр белән бер волнада дип әйтим. Алар барыбер яши, алар белән аралаша аңлыйсың, барыбер менталитетыбыз башка икән. Һәм әлбәттә күп хатынлылык бар. Бер шейхның 4 хатыны булу, аны белән очрашасың, син дә Дубай молда күргәндә, барганда да күрә аласың, анда бер үзе шундый китеп бара. Кандора дип әйтәләр, шундый ак киемнән киенәләр һәм хатыннары абая, шундый карадан киенәләр, кайберләре күзләрен дә моны булай итеп ябалар. Әлбәттә син аларны һәрбер көнне күрәсең, инде аларга аптырамыйсың да. Ләкин шуны әйтәсем килә, гарәпләр гомумән ничектер безнең Россия кызларын, СНГ кызларын дип әйтимме, хатынлыкка алырга теләмиләр, гомумән әйткәндә теләмиләр, чөнки алар үзләренең кешеләренә кияүгә чыксалар, өйләнсәләр, аларга нидер җирләр биреләләр
Әлбәттә, недвижимость барысы да бик кыйбат, һәм монда сиңа бушка җир биреләләр. В любом случае, беренче хатын үзеңнеке булырга тиеш. Ничектер бу теге шундый негласный законнарның берсе, теге яши аңлый аласың дип әйтим инде. Менә шул дөресен генә әйткәндә, безнең Россиядән кешеләр бик күп. Мен яши аңлыйсың, ниндидер рус концертлары барысы да, ниндидер концертлар барысы да килеп торалар. Эшкә килгәндә инде җиңелме безнең Россия кешеләренә эшкә урнашуга? Бу сорауга җавап бирәсем килә. Гомумән безнең өчен, Россия кешеләре өчен конкуренция бар. Ул гомумән беренче чиратта ул бөтен дөньядан кеше киләрәк, сиңа конкуренция любой кеше составляет. Әлбәттә, шул филиппинецлар белән чагыштырганда, безнең кызлар теге биткә йөзгә барыбер башкачарак, теге алар более внешне более теге ничек әйтим, беркемне дә рәнҗетәсе килми, ләкин барыбер теге европеизированный внешность дип әйтәләр инде теге. Аларны күбрәк эшкә алырга тырышалар. Зарплаталары буенча да күбрәк. Ләкин Россиялылар өчен бик зур конкуренция Украина, Казахстан, Үзбекистан, чөнки алар шулай ук русча сөйләшәләр, алар шулай ук рус телен беләләр. Алар теге безнең Россия кешеләренә караганда әзрәк зарплатага эшләргә әзер. Украинада булды бит инде сугыш ситуациялары, революциялар һәм башкалары, һәм бик күп кызлар Украинадан Дубайда яшиләр. Әлбәттә, алар үз илләренә кайтмастан инде зарплатага зацепиться итер өчен генә булса да, алар кешеләр зарплатага да әзерләр. Шуңа күрә конкуренция бик күп. Алар Россиядан килгән кешеләр дә күп, алар Үзбекистан, Белоруссия, Украина, алар барысыдан да бар. Һәм шуны әйтәләр, кызлар белән егетләрне чагыштырганда, мәсәлән, кызларга эш табу җиңелрәк. Шул ук торговый центрларда, егетләрдә торговый представитель буларак, продавец-консультант буларак эшкә килсәң, күбрәк кызларны алырга тырышалар. Шуңа күрә егетләргә бераз авыррак һәм телләр белеменә карыйлар. Әлбәттә, дәүләт теле, гарәп теле, ләкин шуңа да карамастан, бөтен җирдә инглиз теле кулланыла. Гарәп телен белмәсәң белмисең, ләкин инглиз телен белергә обязательно. Чөнки бөтен документация, бөтен кибетләрдә аралашу, бөтен нәрсә күбрәк инглиз теле. Һәм әлбәттә, күп телләр белгән саен тагын да яхшырак, ләкин инглиз теле яхшы булу ул беренче чиратта кирәкле булып санала. Тагын нинди сорауларыгыз бар? Бер сорауларга җавап бирергә. Бу сорауга әлбәттә мин үзем дә бик еш уйланам, дип планнар нәрсә эшләргә. Мин әлбәттә аңлыйм, Дубайда мин гомерлеккә монда калам, монда кияүгә чыгам, монда шейх табам дигән, әлбәттә мин иллюзиялар белән яшәмим. Ситуациягә реаль карыйм, миңа әти белән әни дә инде син бер көнне Казанга кире кайтырсың инде дип алар мине көтеп торалар. Планнар әлегә анда яшәргә белмим, күпмедер вакыт, бәлки 1 ел, бәлки 2 ел, һәм аннан соң башка якка карыйм, чөнки чынлап та тагын шуны әйтәсе килә, без кызлар бар, дуслар, без аралашып торабыз бит, бик күп таныш кызлар бар, таныш дуслар бар. Кызлар арасында шундый әйтем бар, негласный законнарның берсе дип әйтим, эта страна не для замужества, прям шулай шундый пословица кебек бер-берсе арасында йөри. Чынлап та ул илдә ничектер гаилә кору, тормыш кору бик авыррак. Бәлки үзеңнең ил кешесенә кияүгә чыгып, ләкин аның белән аннарысын каядыр күченү. Шуңа күрә әлеге планнарда анда тагын күпмедер вакыт яшәргә һәм аннарысын инде кая бару ягын уйларга. Гомумән әле ниндидер ярты елга, 1 елга, Алла берсә, әле анда булырга планлаштырам, Алла берсә.